أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Аллаһ Субхана Тәгалә тормышларыбызга бәрәкәт бирсен. Ил көннәребезгә тынычлык, ил башлыкларыбызга иман, ватаныбызга тынычлык, иминлек, я Раббым, гаиләләребезгә бәрәкәт, мәхәббәт бир. Тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә мәгърифәт нурлары белән нурландырып, син риза булган, синең сөекле, тугры колларың булуыбызны насыйп ит. Әй Раббым, ил өстебезгә, илебезгә, өстебезгә килгән шушы авырлыклар, сынауларыңны туктатып, я Раббым, шушы кизүләрне, шушы хасталарны, авыруларны бер читкә алып, я Раббым, безгә шушылай бергәләшеп, һәр вакытта да мәчетләребезне тутырып, гыйбадәттә булып, Рамазанны хәерлесе белән үткәрергә насыйп әйлә, я Раббым. Рамазан якынлаша. Аллаһ Субхана Тәгалә вәгъдә иткән, ягъни кутиба алейкумус сияму кама кутиба галәлләзина мин кабликум ләгалләкум таттакун дигән ай. Элеккеге кавымнарга фарыз булган кебек үк, сезгә дә фарыз итеп билгеләнде. Ай буенча ураза тоту дигән бер төшенчәдә. Шәһрур Рамазан әлләзи унзилә фихил Куръан һудәл линнаси вә бәйнәтүн минәл һудә вәл фуркан. Шәһр Рамазанда, мөбарәк булган айда Аллаһ Субхана ва Тәгалә сезгә ураза тотырга билгеләде. Ул айда Аллаһ Тәгалә үзенең сүзен иңдерде җир йөзенә, үзенең нурын иңдерде җир йөзенә. Һәм инде шуның бәрабәрендә дөньяны яктыртты, мәгърифәт яктылыгы китерде. Дөньяга яңа төрле бер яшәеш китерде. Үзенең сөекле хәбибе Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вәссәлам аша үзенең Коръәни Кәримен, Кәлам Шәрифен сүзен иңдереп, бу дөньяны югары бер алгарышка чыгарды, югары бер баскычка күтәрде. Әгәр дә мине хөрмәт итеп, минем сүземә колак салып, әгәр дә миңа мөрәҗәгать итеп гыйбадәт кылсалар, үзләрен кол иттереп, минем колым иттереп күрсәтсәләр, Әлә әүлияулла фәлә хауфун галәйһим вә лә һум яхзанун ди. Ул минем дусларым булырлар алар. Аларга, ул әүлияларга, ул дусларыма бернинди кайгы-хәсрәт булмас. Бернинди куркыныч булмас. Өсләренә нинди генә сынаулар килсә дә, мин аларны яклармын. Ва кәфә билләһи вәкилә. Аларга мин җитәчәкмен, аларга алар миңа мөрәҗәгать итәчәкләр. Алар минем белән кифая кылыначаклар. Мин аларга бер вәкил булачакмын, аларны яклаячакмын, ди Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Кол һәм шул ук вакытта дус дигән төшенчә килеп чыкты. Әгәр дә ва ма халактул җиннәл вәл инс илля лиягбудун. Җиннәрне дә, адәм балаларын да бары тик үземә гыйбадәт кылсын өченнәр кылсыннар өчен генә яраттым бу дөньяга ди. Шул ук вакытта әүлияуллаһ ди. Алар Аллаһ Тәгаләнең дуслары ди, әгәр дә гыйбадәт кылсалар. Әгәр дә шушы уразага керешеп, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итсәләр, фарыз булган шушы уразаны тоттылар исә, Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, бер фәрештәмне чыгарам да, мин аларга мөрәҗәгать иттерәм ди. Бу пәйгамбәрбез саллаллаһу сүзе. Ягъни кудси хәдисне сөйли. Аллаһ Субхана Тәгалә бер фәрештәсен чыгарачак та һәм нида салдыра, аваз салдырачак, нида иттерәчәк. Ягъни аңа бер аваз белән бөтен халыкка мөрәҗәгать иттерәчәк. Бөтен мәхлукатлар ишетер, әмма адәм баласы һәм җеннәр бу авазны ишетмәсләр. Ишетерләр кемнәр? Аллаһ Тәгаләнең Коръәни Кәрименә колак салып, андагы сүзләрне күңелләренә салып куйган, киртәп куйган кешеләр. Нәрсә дип әйтер икән бу фәрештә? Әй, Аллаһның мәхлуклары, әй, адәм балалары! Әгәр дә бер мөрәҗәгатегез булса, бер соравыгыз булса, мөрәҗәгать итегез Аллаһ Субхана Тәгаләгә. Әгәр дә ач булсагыз, ризыкландыра Аллаһ Тәгалә. Киң ризык бирә. Сорагыз, дога кылыгыз. Гөнаһларыгыздан гафу үтенсәгез, Аллаһ Субхана Тәгалә шундук гөнаһларыгызны гафу итәр. Әгәр сез авыру хаста икәнсез, сәламәтлек сорап дога кылыгыз, Аллаһ Субхана Тәгалә сезнең догагызны кабул итеп, сәламәтлек бирер дигән шушы хәдисне исебездән чыгармаска кирәк. Бу шул вакытка кадәр Аллаһ Субхана Тәгаләнең әнә мөрәҗәгать иткән шушы безгә сүзе Рамазан беткәнчегә кадәр. Рәҗәб аеннан башлап Рамазан беткәнчегә кадәр шушы 3 ай буенча бара ди, бигрәк тә бу Рамазан аенда. Рамазан ае башланып та, Кадер кичәсенә кадәр һәр көнне, һәр көнне Аллаһ Субхана Тәгалә бер риваять буенча иртәннән тотынып көне буена 60 мең Мөэмин мөселманны тәмуг утыннан киртәләп саклап куячак. Икенче бер риваятта 600 меңне, хәтта инде Кадер кичәсе җиткәнчегә кадәр азат итә кешеләрне. Утка тиешле булган кешеләрне дә Аллаһ Субхана Тәгалә шушы алтмышар мең, алтмышар мең яки 600 меңне дә Аллаһ Субхана Тәгалә шулай азат итеп тәмугка кермәстән саклый. Ни өчен? Ураза тоткан өчен. Рамазан аен хөрмәт иткән өчен. Ул минем дә аем, ди. Бу гыйбадәт ураза тоту минем өчен, ди. Калган гыйбадәтләре, ди, Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, әгәр дә үзләре өчен булса, минем шушы колларымның бу Рамазан аендагы тоткан уразалары минем өчен. Ничек минем өчен, ди? Ягъни бу риясыз булган гамәл. Ураза тотканны күрсәтеп тотып булмый ки. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә хәтта яшерен булган гамәл гыйбадәт, ди. Хәтта кеше үзе әйтмәсә, мин ураза тотам дип, ул вакытта беркем аның ураза икәнлеген белә алмый. Ләкин шул кадәре Аллаһ Субхана Тәгаләнең рәхмәте ирешә ки, рәхим шәфкате ирешә ки бу кешеләргә. Нәрсә ди? Ураза тоткан вакыттагы авызларындагы пәйда булган исләре дә Кыямәт мәйданында бер хуш ис булып торыр, миск исе булып торыр. Ягъни ул исләре ураза тотып, шушы ураза исләре, авызларыннан килә торган исләре миңа бик кадерле, ди Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә. Шушы уразада бер генә кешенең булса да авызын ачтырсак, ягъни ифтар җитеп, ахшам җитеп, анарга бер йотым су белән генә дә булса да авызын ачтырсак, Аллаһ Субхану Тәгалә шул кешенең ураза тоткан кадәре әҗер-савабын насыйп итә. Әгәр дә инде сез шушы уразаны, Рамазанны хөрмәтләдегез исә, белегез ки, иксез-чиксез рәхмәткә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә һәм кыямәт көнендә рәхим-шәфкатенә, мәрхәмәтенә ия булачаксыз, ди. Рамазан аена ихластан әзерләнәбез. Ягъни нәрсә эшләргә ярамый? Ашау, эчү һәм ир-хатын мөнәсәбәте тыелган бу вакытта. Шулай ук анардан тыш булганнары, болар боза торган. Алардан тыш булганнары бозмаса да, ләкин бик карих күренгән, бик тә кабахәт дәрәҗәдә күренгән гайбәт сөйләүләр, кешеләргә начар сүзләр әйтү, кирәкмәгән җирләрдә нәрсәдер шымчылык кылу, кабахәтлек эшләү, Аллаһ Тәгалә каршында әдәпсезлек булган эшләрне эшләү дә тыелган. Кайсы вакытта ураза бозыла дигәндә, шушы өч мәсьәләдә бозмасак, бер борчак кадәрек яки борчактан да артыграк бер ризык кабып куйсак, яки бер тамчы кадәрек су җотып җибәрсәк, ул вакытта белә торып уразабыз бозыла, бозыла. Белә торып уразабыз бозыла. Әгәр дә без шулай ук инде әнә үзенә күрә бер ризыкландыра торган ниндидер шушы энәләр кадатабыз икән, уколлар, мәсәлән, ниндидер бер глюкоза кебек, башкалар кебек. Әмма инде ураза тоткан вакытта син сау-сәламәт килеш кердең дә һәм синең бик каты шул кадәре температураң күтәрелде. Ул вакытта бернинди чара юк, нишләтәсең? Ул бер энәне кадыйбыз да, мәсәлән, элек пенициллинны каладык та, төшерер өчен температураны. Ул вакытта бозыламы дигәндә, әлбәттә, бозылмас, иншаллаһ тәгалә. Ләкин белергә кирәк, авыру хаста исә, адәм баласы авыру көчәя икәнлекне белсә, анарга ураза тоту кирәкмәс, бу ярамас, дөрес булмас. Аллаһ субхана тәгалә Ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вусгаһа. Сез күтәрә алмаслык дәрәҗәдәге өстегезгә йөкне йөкләмим, ди. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгаләнең бу сүзенә мөрәҗәгать итеп без сәфәрдә булсак, Сәфәрдә булсагыз да, авыр булса, тотмагыз, ди. Башка вакытта тотарсыз. Авыру булсагыз, тотмагыз, башка вакытта тотарсыз. Әгәр дә инде терелә торган авыру булмаса, яки картлык сәбәпле көч булмаса, куәт булмаса, ул вакытта фидия дигән төшенчәне бирегез, ди. Аллаһ Субхана Тәгаләнең мәрхәмәте киң. Әмма инде онытылып китеп ашадың исә, онытылып китеп ялгышлык белән бер шушылай э, су эчеп куйдың исә, ул вакытта ялгышлык ялгышлык онытылып, ягъни э, ул мәсьәләдә башка төрле. Ягъни онытылып кителгән ансына Аллаһ Субхана Тәгалә исеңә төшкәч, шунда ук тукта да уразаңны дәвам ит. Күңелеңдә шик булса, башка көнне берәр көн тотып куй. Шиге булмаса, онытылган өчен Аллаһ Субхана Тәгалә гафу итәр. Ләкин инде ялгышлык белән булса, ялгышып, ул вакытта башкасы. Ул вакытта, әлбәттә, бер көнне тотарга кирәк булыр. Аллаһ Субхана Тәгалә уразаны шул кадәр кадерләде. Безнең кылган барлык догаларыбызны иншалла кабул итәр. Шушы ураза вакытында Аллаһ Субхана Тәгаләгә һәр вакытта да мөнәҗәттә, ниязда, ягъни ялваруда, догада булырга тиешбез. Аллаһ Субхана ва Тәгалә уразаларыбызны, тәравихларыбызны хәерлесе белән бергәләшеп үткәрергә насыйп итсен. Шушы булган кизүләрдән тыелулар, ягъни өйдән чыкмаулар, карантиннар, Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә бер җиңеллек биреп туктатылса иде дип сорыйбыз да. Мәчетләрне тутырып яңадан елдагыча, һәр елдагыча Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә бергәләшеп гыйбадәт кылырга насыйп итсен инде дип Аллаһ Тәгаләгә дога кылабыз. Раббана Атина фид дөнья хәсәнәтә вә фил ахирәти хәсәнәтә вә кина азабаннар. Аллаһу әкбәр.